Районда теркәлгән юл транспорт фаҗигаләре механик характерда, бәхеткә зыян күрүчеләр юк. Юл транспорт фаҗигаләренә китергән төп сәбәпләр каршы як полосага чыгу һәм алкоголь кулланган хәлдә рульгә утыру белән бәйле. 2026 елда безнең район җирлегебездә барлыгы 18 механик характердагы юл транспорт хәрәкәт теркәлде. Бу узган ел 15 иде. Бу юл транспорт хәрәкәтләре бигрәк парковкаларда була. Кешеләр әзрәк артка чиккәндә ихтыярлык басының күпчелеге шушы юл транспорт хәрәкәтләренең 80% артка чиккәндә була. 4 кеше рульдә ичеп идарә иткән өчен тоткарланды. Буларның эшләре судка җибәрелде. ДАИ җитәкчесе Феликс Магданов юл фаҗигаләрен кисәтү максатында спиртлы эчемлекләр кулланган килеш машина йөртүче шоферлар турында хәбәр итәргә чакырды. Моның өчен махсус телеграм-канал эшли, халык инспекторы кушымтасы да бар. Фаҗигаләрне кисәтүдә юл хәрәкәте иминлеге буенча комиссия мәгълүмат чаралары белән тыгыз элемтәдә эшли. Узган ел җирле мәгълүмат чараларында 300дән артык материал дөнья күргән. Газета, сайт, телевидение, радио аша фаҗигаләр турында мәгълүмат җиткерелә. Законнар, кагыйдәләр аңлатыла. Авыл утлары сельские газетасында юл хәрәкәте иминлеге темасын яктыртучы язмалар иминлек кыскача сабак булсын кеше һәм закон рубрикаларында дөнья күрә. Узган ел шушы темага авыл утлары һәм сельские газеталарында 91 язма дөнья күргән. Бик күп бурычлар куелды мәгариф бүлегенә, бик күп бурычлар куелды масса күләм чараларга. Һәм инде без бергә кул тотынып эшләгәндә бу куелган бурычларның һәрберсендә үтәп чыгарбыз. Юл хәрәкәте кагыйдәләре кичкенәдән өйрәтелә. Мәктәпләрдә, балалар бакчаларында кагыйдәләр аңлатылып, белемне тикшерү максатында бәйгеләр дә оештырыла. Ичке эшләр министрлыгының Татарстан буенча ЮХИДИ идарәсенең бүлек җитәкчесе Рамил Ахтамҗанов юл фаҗигаләренең сәбәпләренә тукталды, хәрәкәт нәтиҗәләрен күрсәтте. Юлда йөргәндә һава шартларын искә алырга, бала белән булганда аеруча сак хәрәкәт итәргә киңәш итте. Столкновение — это самое тяжкие последствия, да, приносит. Это 60% от всех происшествий, которые сейчас видите на экране, да? Это 60% это именно приносит у нас столкновение. Большая тяжесть также последствий у нас при наездах на пешеходов. Треть от всех происшествий происходит именно с пешеходами. Это самая уязвимая категория участников дорожного движения. Они не защищены. ДАИ һәм юл хәрәкәте иминлеге буенча махсус комиссия халыкның иминлеген кайгырта. Шулай да бәла тудырмас өчен һәркем кулыннан килгән эшләргә беренче чиратта кагыйдәләрне төгәл үтәргә тиеш. Юл ялгышларны кичерми, моны һәркем аңласын иде. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе.